шигер шаяру шигере. Шундыра. Балалар бакчасында дип атала. Мин балалар бакчасына бик теләмичә йөрим. Һәр көн сайын иртүк торып, авыр сумкамны сөйрим. Анда ботка ашаталар, боткалары төерле. Анда шау-шу, анда гауга, анда бала йөрер. Компотлары тәмле түгел, тәмле әйберләр кирәк. Мин яраткан чия сабын бирсәләр дә бик сирәк. Анда көндез өй арада ракетага менәләр. Анда кайчак корсак тотып егылганчы көләләр. Ә кайчакта елыйлар да. Озак шыңшып йөриләр. Нәкъ минем күк өйләренә бик кайтырга телиләр. Арысам да, алжысам да еламаска тырышам. Кайчакларда елакларны үзем тотып орышам. Кәрим кичә егылып төште. Көчкә килде исенә. Бер нәрсә дә сөйләмәдек без аның әнисенә. Мин балалар бакчасыннан бик кич кенә кайтамын. Кайтамын да чишенмичә караватка ятамын. Бала бакчасына йөрү авыр икән уйласам. Ярый әле бераз акчасы бар. Йөрәк тә мөдир булсам. Bunu hatırlıyorsun. Ya.